Рамазан аеның беренче ун көнлеге бара. Изге айның беренче көнендә ифтар мәҗлесе районыбызның унлап авылында үтте. Инвестор Әхтәм Сөләйманов быел да аны үз хуҗалыгына кергән авыл җирлекләрендә уздырды. Ифтар мәҗлесен туган авылы Чулпанда үткәрергә Әхтәм ага тормыш иптәше Талия ханым белән бергә кайткан иде. Сабира Минсафинага 85 яшь, Чулпан авылының иң өлкән кешеләренең берсе ул. Әмма биш вакыт намазны калдырмый. Елның-елы ураза тота, быел да беренче көннән үк кергән. Күршесе Тәскирә Вәлиева белән ифтар мәҗлесенә барырга ниятләгәннәр. Көннәрен сорап алган кебек. Яшьтән үк ураза тотабыз инде, уразаны калдырмыйбыз, менә карт әбиләребез дә тота әле, Аллага шөкер. Авыл өстендә кичке азан тавышы яңгырый, авыл картлары ахшам намазын укырга дип мәчеткә җыела. Биредә вәгазьләр сөйләнелә, картлар авызны мәхәлләдә ача. Гомер-гомердән электән безнең әби-бабайлардан килгән, һәрвакыт инде шундый мәҗлесләр уздырганнар. Без инде шуңа күрә тырышабыз инде һәр елны вакытында менә шундый мәҗлесләрне уздырырга. Ир-атлар мәчеттә чагында хатын-кызлар мәктәпкә җыела. Биредә авыз ачарга килүчеләргә Әхтәм Сөләйманов һәм аның тормыш иптәше Талия ханым тарафыннан мул сыйлы табын әзерләнгән. Хатын-кызлар алдан Коръән Кәримнән аять-сүрәләр укыды, дога кылды, бергәләп җәмәгать намазын укыдылар. Йөзләп кеше килеп утыра монда. Һәр елны шулай. Яшькәнме ул, яшьмәгәнме ул, бүген ифтар Әхтәм Исмәгыйлевич белән Талия Митулловна Мәҗлес үткәрә. Зур мәҗлес, бик матур мәҗлес бу заманда. Шунда бөтен халык, бөтенесе йөгерешеп киләләр. Һәрбер кеше бөтен өметен өметләнеп, Аллаһы Тәгаләгә ышанып, Әхтәм белән Талиягә зур дога кылып киләләр бу мәҗлескә. Мәктәп пешекчеләре, укытучылар коллективы ифтар мәҗлесенә килүчеләрне сыйлый. Рамазан аенда ураза тотучы дин кардәшләребез өчен ифтар мәҗлесләре үткәрү саваплы гамәл санала. Ул беренче чиратта рухи байлык туплауда, вәгазьләр, аять-сүрәләр тыңлау күңелләрне пакълый. Мин бу авылны бик яраттым баштан ук. Шуның өчен иң беренче Аллаһ Тәгаләнең бу Рамазан аенда инде шушы айны олылап, аннан соң бу халыкымны олылап, Монда килеп үткәрәсебез килә. Һәр елда да шулай менә ничек традициягә дип әйтим инде кереп китте. Үзе күңел тартып тора шушында кайтырга. Кайтасы килеп тора. Шундый мәҗлесләрне үткәрәсе килеп тора. Изге Рамазан ае дәвам итә. Беренче ун көнлеге рәхмәт көннәре. Бу айда мәчетләргә җыелып тәравих намазлары укыла, ифтар ашлары үткәрелә.